Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлнас Ибрахимова безнең бүгенге программада. Илаһи ният кылдым, бүген изге Рамазан айының беренче көне. Игелекле эшләр дәвамы. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга гуманитар ярдәм әзерләү эшенә һәр төбәктә үзләренчә өлеш кертәләр. Белемгә юл кайдан башлана? Яшел Үзән шәһәренең 10-нчы гимназиясендә бөек мәгърифәтче Каюм Насырый исемендәге традицион фәнни-гамәли конференция узды. Бүген изге Рамазан айына кирдек. Быел ураза 30 көн тотыла. Уразаның соңгы көне 9 апрель, ураза гаете бәйрәме 10 апрельгә туры килә. Елдагыча Казан һәм Татарстан мәчетләрендә ифтарлар уздырыла. Рамазан айы башлану уңаеннан республика халкына Татарстан мөселманнарының дини нәзарәте башлыгы мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин мөрәҗәгать итте. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле дин кардәшләр. Сезне изге Рамазан айы җитүе белән котлыйм. Элекке заманнарда галимнәребез Рамазанны шундый күркәм ниятләр белән каршылаган. Ният кылдым, бу изге Рамазанда йөрәгемне, кулларымны, телемне, күзләремне хәрәмнәрдән сакларга дип алар үзләрен алдан ук уразага әзерләгән. Уразамны ашказаным белән генә түгел, нәфесем белән тотарга. Ният кылдым, өстәлемне генә түгел, йөрәгемне дә матурайтырга. Ният кылдым, йокыга да гыйбадәт нияте белән китәргә. Эй Раббым, бу мөбарәк айда тулысынча файда күрергә дип алар эштән ниятләп торганнар. Кадерле милләттәшләр, безгә Аллаһ Тәгалә изге Рамазан айына шундый ук саф теләкләр һәм максатлар белән керергә насыйп итсен. Рамазан айлары мөбарәк булсын. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга гуманитар ярдәм әзерләү дәвам итә. Күкмара районында хәрбиләргә ярдәм йөзеннән, иске шәмнәрдән, буш консервы савытларыннан һәм картоннан блиндаж шәмнәр ясыйлар. Күкмара районының күп кенә җирлекләрендә битараф булмаган кешеләр солдатларга һәр яклап ярдәм итәргә тырышалар. Төрле гуманитар ярдәм җибәрәләр. Починок Сутыр авылы халкы хәрбиләргә махсус хәрби операцияның башыннан булыша. Башта активистлар маскировка шелтәрләре үреп, өй тукмачы кискәннәр, хәзер актив рәвештә блиндаж шәмнәр ясыйлар. Блиндажную свечу мы впервые делаем. Блиндаж шәмнәрне әле беренче тапкыр гына ясыйбыз. Иң элек әлеге эшкә үзем өйрәндем. Эшли белүчеләр белән аралаштым, алардан сорадым. Блиндаж шәм акциясе кысаларында Людмила Иванова белемнәре белән балалар белән дә уртаклашты. Чөнки ул аларда игелекле эштән читтә калмаска тиеш дип саный. Когда просят детей оказать помощь. Балалар гуманитар ярдәм җыюда һәр вакыт бик актив катнашалар. Алар булышырга риза, бер төрле товарлар сораганда бик теләп алып киләләр. Бер шәм ясау өчен якынча 2-3 минут вакыт кирәк. Ярты сәгать эчендә Починок Сутыр авылы активистлары һәм балалары 80 дәнәне ясый алды. Гуманитар ярдәм әзерләүдән тыш Починок Сутыр авылы халкы хәрбиләр белән дә тыгыз элемтәдә тора. Солдатлар ялга кайткан вакытта алар белән күрешергә һәм посылкалар тапшырырга тырышалар. Чөнки бу авыр вакытта мондый ярдәм һәр вакыт кирәк булачак. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Татарстан яңалыклары өчен Күкмара районыннан. Зәй районы Шыкмай авылы халкы да махсус хәрби операцияга гуманитар ярдәм җыюда зур тырышлык күрсәтә. Кичләрен мәдәният йортына җыелып, авыл халкы окоп шәмнәр ясый, өйләрендә хәрбиләр өчен эчке киемнәр тегүчеләр дә бар. Изге күңелле Назым Минхаҗев шушы эшләрне башлап йөрүче. Язмабыз Зәй районыннан. Һәр иртәдә кулына эш коралын алып Назым Минхаҗев игелекле гамәлне башкара. Изге күңелле абзый хәрбиләргә дисбеләр ясый. Менә тизәбез менә шулай бер санап. Гади сәйләннән түгел табигый материаллар, урман чикләвеге, хөрмә җимеше тешләре Мәрьям ана орлыкларыннан тезә. Соңгыларын исә табу кыен, аларны Казан якларыннан махсус кайтарткан. Һәрберсен алып инә белә, пассатиж белә, нитеп этеп. Аннар уйлап чыгардым, шушы шурупа верт белән. Менә шушы шурупа верт белән утырам инде рәхәт беләндереп. Беренче ясадым 100леләр 99 штуклына. Ул озын улы була инде диаметры.
Аннары көчтем бөтенесендә 33-ләргә. Дисплейлар төзү буенча Назым абыйның тәҗрибәсе бар. Ясаганнарын бүләк итә, Коръән ашларында шатып калалар. 108 тәсбих ясап хәрбиләргә җибәргән инде. Хәзер тагын 100-ны тезгән. Материал булса ясаудан туктарга уйламыйм әле ди. Рәхмәт сүзләре ишеттем. Үзебезнең авылның WhatsApp-ка җибәрде. Назым абый әйберләрен килеп җитте. Шундый күңелем булды. Рәхмәт бик зур дип, менә шундый минем ишуда күңелне, дәртне күтәреп җибәрде. Ну, күзләремнән яшьләр чыкты. Шыкмай кечкенә булса да, авылда хәрбиләргә бик зур ярдәм җыела. Окоп шәмнәр ясыйлар, эчке киемнәр тегәләр, башка кирәк ярагын туплыйлар. Шушы көннәрдә генә тагын 200 мең сум акча җыеп тапшырырга да өлгергәннәр. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Максим Майоров, Татарстан яңалыклары, Зей районы. Эфирда яңалыклар программасы. Бу атнада Россия президенты сайлаулары узачак. Татарстан сайлауларда тавыш бирергә әзер. Республика үзәк сайлау комиссиясе барлык сайлау участокларының әзерлек дәрәҗәсенә күзәтү уздырды. Алар бөтенесе дә технологик җиһазлар, видео күзәтү белән тәэмин ителгән. Үз тавышыңны теркәлү яки яшәү урыны буенча сайлау участогында өйдә мобиль сайлаучы системасы аша бирергә мөмкин. Искәртеп узабыз, президент сайлаулары 15-нче 16-17 мартта узачак. Эфирда яңалыклар программасы. Чыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга бу атнада узачак чаралар афишасын тәкъдим итәбез. Хәерле иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе, сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Бу атнада Казан шәһәрендә һәм республика районнарында нинди чаралар көтелә? Әйдәгез бергәләп барлык. Бүген кич филармония сәхнәсендә Татарстанның халык артисты Флюра Сөләймановага багышланган «Әниемә» дип исемләнгән концерт булуы көтелә. Галиаскар Камал театрында «Иләнәм тат» спектакле. Раннур исемле яшь журналист социаль челтәрдәге сәхифәсендә өйләнергә теләвен хәбәр итә һәм кызларны кастингка чакыра. Раннур янына нинди кызлар килә? Раннур үзенә кәләш сайлый аламы? Бу турыда спектакльне карап белерсез. Шулай ук биредә 16 март көнне көндез искә алу кичәсе дип исемләнгән чара булуы көтелә. Кичә профессиональ татар театрына нигез салучыларның берсе, музыкант, җырчы, режиссер, театр тарихында тирән калдырган Ильяс Кудашев Ашказарскийга багышлана. Инде кич белән сәфәр спектакленә рәхим итегез. Тинчурин театры бакча балалары мәктәп укучылары өчен экскурсия уздыра. Экскурсия барышында балаларны музей, тамаша залы белән таныштыру көтелә. Шулай ук биредә җомга, ак тәүбә, кара тәүбә, шимбә, кияү урлау спектакльләре булуы көтелә. Рәхим итегез. 15 март көнне көндез Чаллы театрында Хәлбуки Муса Шәлил дип исемләнгән премьерага чакырабыз. Инде кич тамашачы игътибарына Кызым кияүгә чыга спектакле тәкъдим ителә. Нәни дусларыбыз өчен Әкият театрында өрә белмәгән кичек спектакле. Әтнә театрында Сөембикә егет сайлый спектакле. 31 майга кадәр Ислам мәдәният музеенда үзгәрешләр чоры мәдрәсәсе күргәзмәсе дәвам итә. Экспозиция Казан Мөхәммәдия мәдрәсәсенең 140 еллыгына һәм аңа нигез салучы җәмәгать һәм дин эшлеклесе педагог Галимҗан Барудинның 165 еллыгына багышлана. Бу атнаның мәдәни тормышына кагылышлы вакыйгалары менә шундый иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булышам. Яшел үзәннең 10-нчы гимназиясендә Каюм Насрый исемендәге халыкара яшьләр фәнни практик конференциясе булып узды. Киң кырлы эшчәнлек алып барган мәгърифәтченең дәвамчылары белән Мөршидә Җиһан аралашып кайтты. Татар халкының мәгърифәт бишеге Каюм Насрыйга багышланган 22-нче фәнни-гамәли конференция 10-нчы гимназиядә башланып китте. Каюм Насрый урамында урнашкан 10-нчы гимназиядә якташлары улуг мәгърифәтчегә багышланган конференция 5 еллардан бирле үткәрелә. 2016 елдан башлап ул халыкара дәрәҗәдә уздырыла. Хәзер бит хәлебез теге авыр милли мәгариф телебезне саклау, әле ул вакытта алай булмаган. Һәм аннан икенчедән менә халкыбызның теге рухи мирасын, тарихын, моның башкаларын берлектә өйрәнү, аларның теге чыганакларны өйрәнү һәм үзе башлап күрсәткән. Аннан менә
тәрбия, әхлақи инсани тәрбия. Бу бит җитми инде тормышыбызда. Хәзер менә шушы аның хезмәтләре тулы бер энциклопедия кебек. Аларны теге укыган саен үзеңә гыйбрәт аласың. Шуңа күрә мондый чараларның оештырылуын мин бик тә кирәк дип табам, бик тә зарури, файдалы дип табам. Фәнни-гамәли чараның пленар өлешендә катнашкан кунаклар әлеге конференциянең сәләтле яшьләрне барлау, аларның үсеше өчен шартлар тудыруда әһәмиятен билгеләп үтте. Үземнең вазифаны үтәгән вакытта төрле аудиториядә булырга туры килә. Каюм Насыри эшчәнлеге кебек фәнни тикшеренү юнәлешләре дә бик күп төрле булды. Конференция безнең 22-нче тапкыр үткәрелә һәм аның географиясе елдан-ел үсә. Сез менә бүген пленар өлештә күргәнчә, безне бүген сәламләде бөтен регионнарда урнашкан Каюм Насыри институтының галимнәре. Татар, рус филологиясе, туган якны өйрәнү, география, биология һәм башка бик күп юнәлештә секциялар эшләде. Biz моның беренче көннәреннән шушы конференциядә катнашабыз. Инде бик күп укучылар шушында чыгышлар ясап, фәнни эшләр белән чыгышлар ясап, үзләре бүген көндә галимнәр булу дәрәҗәсенә ирештеләр. Һәм инде мин менә бүгенге көндә Васильеваның 3-нче номерлы мәктәбендә эшлим. Инде әйбәт кенә катнашырбыз дип уйлыйбыз, матур гына уңышларга ирешербез дип инде шунда өметләнәбез. Һәр ел конференциягә өстәмә үзгәрешләр кертелә. Гаилә елы булуын да искәрттек конференция эшендәге гимназия җитәкчелеге. Безусловно, у нас есть классическая работа секций. Безнең гимназия Яшел Үзәндә бик күп чаралар уздыруы белән аерылып тора. Әлеге конференция алар арасында аеруча киң танылганы. Без Каюм Насыри исемендәге премиягә дә лаек булдык. Максатыбыз фәнни тикшеренүләргә иҗади юнәлеш бирү, Идел буе халыкларының фәнни-мәдәни мирасына кызыксыну уяту. Идем в ногу со временем и открыты ко всем изменениям. Фәнни эшкә бәя бирүчеләр дә дәрәҗәле галимнәр, ат казанган укытучылар. Барлыгы 800 эш кабул ителеп, шуның 200-дән артыгы икенче турга узган. Икенче елга Каюм Насыриның тууына 200 ел тула. Димәк, 10-нчы гимназия юбилейга зур әзерлек белән килә. Мөршидә Җихан, Александр Ишоткин, Татарстан яңалыклары. Бүгенгә шулар иде. Без яңалыклар иҗат төркеме саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.